İminlik sizge, hürmetli dostlar. İzgi kitap eyte, kişi ikmek bilen gine tugil, belki Allah etken her söz bilen yaşar, deyip. Kişi bir ikmek bilen gine yaşamı, ona Allah sözü de kirek. İzgi kitapta bik köp soravlarga biz cevap taba alabız. Mine bugün okurga tilegen sözüm мәңгілік турында. Өлгәннән соң тормыш бармы, юкмы? Күп кешеләрне бу сорау борчый. Бәлки үлдең дә беттең дип уйлыйдыр кайбер кеше. Кайбер кеше өчен бәлки билгесезлектер, үлгәч нәрсә көтә теге дөньяда. Менә изге китаптан шушы тарихны укып китәсем килә. Бай һәм Лазар дип атала bu tarih. Кайчандыр bir бай булган. Ул бик кыйммәтле киемнәр генә кигән һәм һәр көнне зиннәтле мәҗлесләр үткәргән. Аның капка төбендә бөтен тәне җәрәхәтләр белән капланган Лазар исемле бер фәкыйрь ята икән. Ул бай табыныннан төшкән сынык саныклар белән тупланырга теләгән. Хәтта янына этләр килеп, аның җәрәхәтләрен ялыйлар икән. Көннәрдән бер көнне фәкыйрь вафат булган һәм фәрештәләр аны Ибраһим янына илткәннәр. Бай да үлгән, аны күмгәннәр. Бай Тәмукта газап чиккән вакытта башын күтәреп караган һәм еракта Ибраһимны, аның янында Лазарны күргән. Шунда кычкырып: "Ибраһим, атам, миңа шәфкать күрсәтче. Лазарны яныма җибәрче, ул бармак башын сугычлатып, минем телемне суытсын иде, чөнки мин бу ялкында бик каты газап чигәм", дигән. Әмма Ибраһим аңа әйткән: "Углым, исеңә төшер, син тормышыңда бар рәхәтне татыдың инде. Ә Лазар михнәт чикте. Хәзер исә ул монда юаныч күрә, ә син газап чигәсең. Моннан тыш безнең белән сезнең арада зур упкын бар. Шунлыктан моннан сезнең якка чыгарга теләүче чыга алмас. Сезнең яктан да бу якка беркем дә чыга алмас." Бай исе әйткән: "Атам, алайса зинһар өчен Лазарны атам йортына җибәрче, чөнки минем 5 туганым бар. Ул аларны кисәтсен, алар да бу газаплану урынына эләкмәсеннәр иде." Ибраһим аңа әйткән: "Аларда Муса һәм пәйгамбәрләр бар. Шуларны тыңласыннар." Бай исе әйткән: "Юк, Ибраһим атам, ә менә үлгәннәрдән берәү терелеп, алар янына барса, тәүбә итәрләр иде." Ә Ибраһим аңа әйткән: "Алар Мусаны һәм пәйгамбәрләрне тыңламыйлар икән, хәтта берәү үледән терелсә дә ышанмаслар." Менә бу бик җитди тарих. Чөнки монда чын хәл язылган. Бай турында һәм фәкыйрь Лазар исемле кеше турында. Алар икесе дә вафат булган. Лазар җәннәткә эләккән Ибраһим янына, бай Тәмукка эләккән. Моны дөрес аңларга кирәк. Бай булган өчен Тәмукка эләкмәгән, чөнки ул Алла сүзен кабул итмәгән. Бәлки Алланың сүзен кире каккан. Ә Лазар Алланың сүзен тотканга күрә, ул үлгәннән соң мәңгелектә яхшы урынга Ибраһим янына эләккән. Монда шулай ук әйтелә, Ибраһим аңа әйткән: "Аларда Муса һәм пәйгамбәрләр бар" дигән. Муса һәм пәйгамбәрләр дигәнне Алланың сүзе дип аңларга кирәк. Чөнки Алла безгә үзенең
izgi yazması aşağı özünün saylangan kişileri arkalı eyte. Biz kişiler mümkün biz onu tınlarga yaki kiri kağırga. Şuna göre Allah etken sözünü tınlav, Allah jibergen kişilerini tınlav bik mühim dip ulim. Hem mengilikte kaya buluğumuz ondan da zor sırav yoktur dip ulim. Çünkü hatta kay bir kişi vefat bulgaç, isem kalgan kişiler eytirge tırışalar. Uğrunu cennette bulsun, uğrunu icmakta bulsun dip. Demek bu en mühim sırav kişi için. Şuna göre Xuday bizge yardım etsin. İzgi kitapını okurga, onu anlarga hem anda yazılganlarını öterge. Şulay yok Allah jibergen kişilerin de tınlav bik mühim dip ulim. Şulay yok bunda şunday sözler de var. Tam bir kat okup gitem. Boy ise etken. Yok İbrahim atam emine ulgenlerden biri ötürülüp onlar yanına barsa tevbe iterler idi diye. Tevbe iterler idi diyen söz var bunda. Demek kişi için yerde yaşayan vakitte tevbe itu bik mühim. Yani günahların için kişiri sırav. Ulgenden sonra teki dünyada tevbe itip bulmayı. Şu tarihten kurganibizce boy teki dünyaya lekkeş olanda tevbe ite olmagan. Hatta sıragan özünün 5 tuğanı için onlar için koygırtkan onlarga kisiyetüşü bulsun idi deyip. Şuna göre Xuday min tilim her bir kişiye yardım etsin şu jirde vakitte Allah'ın sözünü tutarga, Allah'ın sözü bilen toplanırga hem günahlar için tevbe iterge. Barıgızında Fatihalıyım. Xuday yardım etsin şu tırmışlarınızda. Amin.